Сәлам балалар һәм кызлар. Сез мистикага ышанасызмы? Әгәр дә 13 саныннан куркасыз икән, тапшыруыбызның бу чыгарылышын карамасагыз да була. Чөнки татар музыкаль авангардның бу атнада нәкъ 13-нче эпизоды. Кайбер илләрдә бу саннан шуның кадәр куркалар, хәтта солган биналарында 13-нче этаж, 13-нче кабинет, 13-нче квартира юк. Кайбер корабльләр шушы номер астындагы каютлардан баш та тарталар. Шулай да программабызны башыннан ахырына кадәр карарга әзер икәнсез, сезне бик тә кызыклы моментлар көтәчәк. Шуңа өстәп 13 минем яраткан саным да. Шулай итеп моментлар турында төгәлрәк. Илназбах сөйкле тормыш иптәшенә бүләк итеп яңа машина алып биргән. Алина Софиевна кибеттә яңа күлмәкләр түгел, ә бакчада бәрәңге ала. Узган елны кияүгә чыккан Эльвина кабат туй күлмәге сайлый. Гөлназ Сафарова көтеп алынган тавыш янәдән Татар радиосында. Салават Миниханов яңа клибына кастинг уздырды. Концертлар менюсында татарча солянка яңа сезонын ачып җибәрә. Гөлназ Султановадан яңа клип трейлеры, җырчылар контактта, узган атнада башлап җибәргән эксперименталь рубрика Азиядан клип. Бу яңалыклардан соң бу урында минем янымда, менә монда, Мурат Гайсин пайда булачак. Киттек. Илназбах хатынына Toyota Corolla бүләк иткән. Мондый бүләкне һәр хатын-кызның аласы килер иде. Шулай да бу юлы мондый бәхет эстрада җырчыларының тормыш иптәшләре арасыннан Бахның хатыны Гүзәл Идрисова гына елмайган. Бу ел Гүзәлнең хыялы тормышка ашкан. Ул автоледи булган. Гүзәл Corollaга сөенгәндә Илназ да бәхетле елмая. Ник дисәгез, кунактан кайтканда такси чакыртырга кирәкми. Хатыны килеп алады. Тормыш сукмаклары бурма, калган чаклар була буранда. Биргә үтсәң юллар җиңел, яр ялсин бит янымда. Синең белән шундый рәхәт миңа, сагышларым бик тиз тарала. Елмаюың назлы җылы сүзең, дәва була йөрәк ярама. Синең белән шундый рәхәт миңа, сагышларым бик тиз тарала. Елмаюың назлы җылы сүзең, дәва була йөрәк ярама. Хәзер иң актуаль тема нәрсә дип уйлыйсыз? Яңа уку елы. Леди Гаганың яңа костюмы юк. Иң актуаль тема ул бәрәңге алу. Җәй буе караган, суын сипкән, чүбен утаган, кортын агулаган бәрәңгене ниһаять алыр чак җитте. Моны барымнан да яхшы Алина Софиевна белә. Ник дисәгез, мискин Алинаны укыган чагында көз җитүгә мәктәп белән бәрәңге басуына куганнар. Бер бала ким дигәнне көненә 100 чиләк бәрәңге чүпләргә тиеш булган. Моны санап торган махсус кеше дә билгеләгәннәр. Аның каравы соңыннан алган хезмәт хакын Алина Казанга килеп, рәхәтләнеп туздырган. Менә шул эшләп тапкан беренче акчасына Алина Софиевна беренче тапкыр базардан помада сатып алган. Менә шундый эшчән кыз Алина Софиевна быел да әти-әниләренә кайтып бәрәңге алышмакчы. Аңардан үрнәк алып сезгә дә авылларыгызга бәрәңге алышырга, кайтырга киңәш итәм. Кәнделән киләчәкне шикле, кыска гына булган бер мизгел, еллар санап гомер үтсә дә, һәр чак яңа ел көтә күңел. Уза гына икән, иске булмый бит ул еллар, уйлар гына урап кайта елларга юк икән юллар. Уза гына икән, иске булмый бит ул еллар, уйлар гына урап кайта елларга юк икән юллар. Җырчы Эльвинаның кияүгә чыгуын, кыз бала үстерүен без беләбез. Ләкин шушы көннәрдә Эльвина кабат туй күлмәкләре сайлый икән. Ни өчен? Әллә юк, без гайбәт сүзләргә урын калдырмыйбыз. Шунда Эльвинаны туйлар хакындагы Глянец журналы алдагы номерына модель итеп чакырган. Җырчының гүзәллегенә күрәсең, алар да битараф калмаган. Гаиләсенә килгәндә, җырчы хәзер кызы Раяна белән декретта утыра. Без сүзенсезлек белән аның сәхнәгә чыгуын көтәбез. Бәлки тиздән ТМА программасына да кунакка чакырырбыз. Саргып көткән күзләр үтәр, сөю язым җитәр. Сине очраштырган, сөю язым җитәр. Җанда сүнмәс уккан яктың, сүнмәс уккан
радиосының йылдызы, радионың ең оригинал һәм кабатланмас диджейларының берсе Гүлназ Сафарова кабат эфирда. 3 сентябрь иртәсендә радиода Гүлназның тавышын ишетүчеләр шактый булгандыр. Сафарова үз репертуарында алдан әйтмичә генә кинәт эфирга кайтып, ул тыңлаучыларга сюрприз ясарга булды. Әйтергә кирәк, сюрприз барып чыкты. Гүлназны яраталар, аны сагынганнар, көткәннәр. Гүлназның кайтуын хуплап, радиога килгән СМСлар моңа дәлил булып тора. Сюрприз моның белән генә шикләнми. Гүлназ эфирга өр-яңа тапшыру әзерли. Тапшыруның нидән гыйбарәт булуын әлегә сер булып калсын. Без бик тиздән барысын да үзебез ишетербез. Салават Миниханов ялгызлык арада дип аталучы җырына клип төшерәчәк дип сөйләгән идек инде. Хәтта шул клип уңайнан уздырылачак кастинг турында да игълан иттек. Кастинг булды. Жюри арасында мин дә булдым хәтта. Барган уңайдан ТМА программасы караучыларына репортаж да ясап кайттым. Бу чарада нинди энергетика, нинди кызлар, нинди атмосфера булганын карап узыйк әле. Ә клипны бераз соңрак төшерелгәч карарбыз. Максим, знаешь, такая ситуация, что сегодня в кастинг пришли, как было заявлено, девушки. Что делаешь ты тут? Тоже пришел поучаствовать в кастинге. Кыздар, паяны что ты с кастинг турында? Контакте. Мына кадәр берәр инде опыт бар иде, берәр тәҗрибә шушы клипларда төшеп карауның. Кичкенә генә. Номерлар әзерләдегезме сез берәр? Восточный танец, костюмlar бар? Прекрасно. А сен берәрсе әзерләдеңме? Я даже мне восточный танец не әзерләдем. Кызлар, сез бер-берегезне беләсезме? Юк. Әле генә таныштык. Әле генә таныштыгыз. Дуслашырга өлгердегезме? Әлегә юк. Сугыш булмаячак, менә сәхнәгә чыккачтан әйтсәләр, Эльвира, ах, Эльвира! Мин җиңәргә тиеш идем. Юк инде, дуслык җиңәргә тиеш безнеңчә. Роза. Ничек сиңа булган кастинглар? Менә күрдең бит кызларны, үзеңнең конкурентларны дип әйтик инде. Әйе, матур кызлар бик күп булды. Нинди шанс үзеңә баглыйсың? Бүген алар күрсәткәннән, син күрсәткәннән. В принципе, шансы есть. И у многих есть. Матур кызлар бик күп булды. И кастинг бик күңелле үтте. Миңа шат. Юк, менә үзеңне клипка алырлар кебек тоеламы? Бәлки. ТМА программасын караучы кызларга килсеннәр, менә бүген килмәгән кызлар булды безнең. Шундый кастинглар оештырсак килсеннәрме? Курыкмасыннармы? Конечно, килсеннәр. Жюри бик күңелле, добрый все. Шуңа стоит прийти. Курыкмасалар булай. Курыкмасыннар. Бүгенге мероприятиене нинди бәя бирәсез? Мин татар эстрадасы белән бик кызыксынам. Мин бик шат. Салават Миниханов шундый уровеньда үзен күрсәтә алган өчен. Чөнки күп кенә Казан кешеләр дә әйтәләр, менә татар эстрадасы миңа ошамый дип. Минем шәхсән үземә ул бик каты ошый. Татар эстрадасы, имею в виду. Вот. И тагын бер кат кабатланам, мин бик горурланам татар культурасы шундый уровеньга күтәрелгән өчен. Үзеңне клипта күрәсеңме? Монда килгән һәрбер кыз үзен клипта күрәдер дип уйлыйм инде, наверное. Күрдең бүген кызларны, әйме? Күрдең бүген 20-га якын кыз бар иде. Үзеңгә бәя бирәсең, һәм аларга бәя биреп, үзеңнең шансларың ничек дип уйлыйсың шушы клипта? Бер дә әйтә алмыйм. Мин әйтер идем, белсәм, нинди роль уйнарга кирәк икәнен. Чөнки һәрбер рольгә кызларның яраучылыклары бар. Мин әшәке рольне яхшырак уйнармындыр. Теге аксыл чәчле кызлар, алар үзләреннән теге яктылык нитәләр. Күбрәк уңай рольдә инде алар. Әйе, алар положительный рольләр яхшы уйныйдыр. Белмим, минем просто үземнең уйнап карыйсым килә, положительный роль в жизни бер тапкыр булса да. Гомумән, бүгенге кастингтан, бүгенге чарадан тәэсирләрегез һәм шушы тәэсирләр белән берлектә менә шундый кастингларның татар эстрадасында татар менә әле генә туып килә торган сыйфатлы татар клипларының туында дип әйтәмез, димме? Роле нидә сезнеңчә? Беренчедән миңа бу кастинг ошады. Мин монда кастингда дөресен әйткән беренче тапкыр без утырсак та конкурста утырганбыз, бирок кастингны күргәнем юк. Кызларның бик җаваплы шушы кастингка килүе белән мине бик шаккаттырды. Безнең талантлы кызлар бар, алар матур кызларыбыз бар икән. Һәм әлбәттә инде Салаватның
гомумән Салаватның менә клипка шушылай җаваплы килүе минем өчен бик шатлыклы нәтиҗә. Факт. Шатлыклы факт. Молодец. Һәм шулай эшләргә кирәк тә безнең татар эстрадасында андый матур сыйфатлы клиплар булырга тиеш. Менә шушы клиплар татар эстрадасын турасы яшәп башладык. Салаваттан үрнәк алып, нәкъ шундый рәвештә уздырырга кирәкме башка клипларны төшергәндә дә. Яисә инде әзер актрисаларны алып, аларны нидер бер кастингка аша үткәреп түгел, режиссерның таныш кызы, җырчының таныш кызы белән генә төшерергә кирәкме? Яисә менә нәкъ шушы кастинг формасы бүгенге көндә ничектер бер уңай. Бу һәрбер режиссерның үз фикере. Ул менә тели икән кастинг үзләре, тели икән бәлки ул гафу итегез, ул таныш кызның таланты зурдыр, матурлыгы менә туры киләдер клипка, ул бит аны нитеп кенә әйтеп булмый. Ләкин менә бу кастинглар оештырган шарада безнең нинди талантлы кызлар, гомумән нинди талантлы кешеләр икән күплеген күрергә була. Һәм гомумән җегетләр әйтеп киттеләр бит, шушы кешеләрне чакырырга була. Аннан рекламага да, төрле бүтән чараларга. Режиссер видеоклипа, режиссер музыкального клипа, естественно, самый главный человек по отбору актеров, по отбору типажа. И на самом деле вы устраивали сегодня кастинг, и оправдались ли ваши надежды? В том плане, то, что все 20 девушек, я не говорю все, но хотя бы были ли достойны? Было очень много интересных девушек. Я напоминаю, что этот кастинг проводился не только в рамках клипа. То есть мы анкеты девушек, которые сегодня пришли, будем использовать в дальнейшем для работы по съемкам, для работы по съемке клипов, рекламных роликов. То есть девушки пришли не зря. Мы с Салаватом отметили самых интересных, самых запоминающихся, самых ярких, самых артистичных. И в дальнейшем я уверен, что мы с ними будем продолжать сотрудничать. А именно в этом клипе из 20 заявленных, есть ли, у вас уже, не знаю, в момент должно было зародиться что-то? Что ну, есть несколько конкурсанток, мы отсмотрим материал и уже более детально будем анализировать вообще анкеты и самих девушек, и еще раз встречаться и проводить повторный кастинг, но уже более узкий такой, не афишируемый, закрытый кастинг, закрытые пробы на клип. И будем выбирать именно ту девушку, которая подошла бы на главную роль. Салават, күптән көткән, синең шушы клип төшерүнең бер этабы буларак кастинг булды. Синең әлеге кастингтан иң беренче тәэсирләрең? Беренчедән инде без белән ничек ул кешеләрне отбирать итәчәкбез дигән безнең сорау тугач инде без бик дулкынланып та алдык инде. Ничек микән, чөнки аларны образга кертергә кирәк бит. Алар без инде сорадык анда шигырь сөйлисеңме, син җырлыйсыңмы, биисеңме? Бу инде чыннан да шул алар шул образга ничек кирип китерми икән дип шул максат белән эшләнгән әйбер. Инде менә кайберләре сез күрдегез бит инде шигырь укыганда менә басып кына шигырь гына сөйлиләр инде, но образга керә алмыйлар. Кайбер кызлар чыннан да бер нәрсә дә әзерләмичә, аларга карап торасың, алардан ниндидер менә энергетика. Мин аны менә живой күргәндә алар бер, конечно. Без аны әле тагын бер кат менә бу камераларга төшердек. Без камера аша да аларга караячакбыз. Алар анда ничек күренә. Әле моннан башка аларның бит әле күбесенең дә макияжларында, чәчләрендә алар үзләре эшләде. Профессиональ рәвештә түгел. Профессиональ рәвештә түгел. Аларны инде профессиональ рәвештә мейкап эшләсәң, ул гел икенче булачак. Шуңа күрә мондагы килгән кызларның потенциалы бик зур. Менә түгел генә әйтә аласыңмы син хәзер Салават, бүген мин үземнең клипта төшәчәк образны үземнең янәшәмдә күрдем клипта дип. Әйтә аласыңмы, менә үзеңнең беренче тәэсирләрең? Миңа бер 3 кыз ошады, берсе бигрәк танык ошады. Ләкин мин аны менә хәзер әйтә алмыйм, чөнки мин аларны профессиональ бу мәсьәләгә киләбез, без аларны камералар аша караячакбыз. Менә түгел Салават Миңнехановның клибында әлеге конкурсантлар арасында берсе түгел төшәчәкме? Яисә мөмкин бу кызлар 20 кыз арасыннан гомумән хәзер сез типажларны карап чыккачтан, бунда берсе дә ярамый икән дип, икенче ресурсларны кулланып икенче кызны алырга мөмкинсезме? Анда да әйбер булырга мөмкин. Чөнки әле
иң беренче этап, иң җайлы этап бу. Җәйге ялда кызынырга өлгергән җырчыларны тиздән бер сәхнәдә күрергә насыйп булачак. Асаф Валиев, Хания Фәрхи, Ринат Рахматуллин, Венера Ганиева, Илназ Бах, Гүзәл Әхмәтова, Мөнир Рахмаев, Вероника Кузнецова, Ранил Нуриев, Алина Шәрипҗанова, Фирдус Тимаев, Илсия Бадретдинова, Ленар Сафиев, Әлфина Асхамова, Гөлназ Сираева, Айрат Сафин, Иркә, Илшат Валиев һәм башка җырчылар татарча солянка концертларының яңа сезонын ачырга әзерләнеп яталар. Солянка үзе 20 сентябрь Уникс концертлар залында таныш атмосферада узачак. Концертка барып, Тума программасына кызыклы репортаж эшләргә дә исәпләр бар. Трейлер рубрикасы Татар музыкаль авангард программасына яңадан әйләнеп кайтты. Үз арсеналында 2 клибы булган Гөлназ Султанова 3нче клибын төшереп бетерде. Сюжеты буенча клипта авыл тормышы заманча яктыртылган. Һәм клипның үзенчәлеге ул реаль персонажларга һәм вакыйгаларга нигезләнгән. Картина бер атнадан музыкаль каймак хит парадында премьера рәвешендә күрсәтеләчәк. Ә бүген без аның трейлерын карабызык. Контакт социаль челтәрендә фотоларда кешеләрне билгеләү, ягъни отмечать итү функциясе бар. Еш кына артистларны башка кулланучылар отмечать итә. Карап карыйк әле, кайларда фотога төшеп йөргәннәр икән йолдызлар. Айрат Ильясов, Ленар Сафиев, Раяз, Эльмира Сулейманова һәм Илназ Бах компаниясында автобуста каядыр гастрольгә җыенганнар. Айрат кулына телефон тоткан. Автобуста суык булып, юл буе туңасы килмичә, җылы такси чакыртып ята ахырсы. Менә сиңа мә, диджей Разикның 2 кулына 4 бармак кына калган. Мәскәү Сабан туенда төшкән фотографиясына беренче карауга шундый фикер туды. Якынрак карагач кына калган бармакларның бөккән икәнен күрдем. Индиво иҗатының төп аудиториясы балалар. Карагыз, ничек итеп сырып алганнар үзен бу фотографияда. Арттагы күтәрелгән 2 кул Индивога 2 куян колагы да ясап куйганнар. Балалар янында йөрү куркыныч шул. Диләрә Илалетдинованың билгеләнгән фотографиялары арасында бу картина Чехов әсәреннән алынган. 3 сеңел дип атала. Шунысы гына гаҗәп, Эльвира Хаматова белән Эльмира Нагыймованың кулында чәчәкләр бар. Ә Диләрәдә юк. Яисә ул букет бик кичкенә һәм Диләрәнең үз төбенә сыйган. Ә менә бу фотографияны отмечать иткән Эльвира Хаматова үзе чәчәк букетын курсантлар чыгарылышында яшь лейтенантка бүләк иткән. Лейтенант кем икән дип баш ватмагыз. Бу җырчының ире Альберт. Традиция буенча үземнән дә бер фотография. Бу фотода янәшәмдә безнең оператор егет Андрей. Алайса гадәттә камераның икенче ягында булганнар кадрга керми калалар. Серьезный мужиклар фотога нәкъ тә шулай төшәргә тиеш. Узган атнада эксперименталь рәвештә без Үзбәкстанның популяр җырчысының клибын тәкъдим иткән идек. Төрки телле кардәшләребезнең безнең күзгә иң яхшысы дип табылган музыкаль клипларын күрсәтүне дәвам итәбез. Чираттагысын хәзер үк карап узыйк.
muhabbating mening ko'zlarimdan aylanib aylanib to'lqin solar yanib mening yuragimga yo'qasan oy bo'lib menga termolib tunlar ko'zimga yo'qasan nur solib yana qalbimga ayladik yuragim bemor tunu kun hayolingga zor sog'intirma berib ozor sevgilim Башкортстаннан килеп, тиз арада Татарстан тамашачысы күңеленә кергән яшь егетебезнең исеме Мурат Гайсин. Аңа да күптәннән үз сорауларымны бирәсем килгән иде. Мондый мөмкинлек чыкты. Каршы алыгыз, ул бездә. Шишмәләргә төшеп су эчсәгез, тешне камыштырып салкынын, кулыгызны ятка сузмагыз сез, бакыр булаятның алтыны. Майда шәшәк аткан алма агачының, алмалары пешми күзләрсез. Яшьли сөйгән ярны ташламагыз, аннан гомер буе эзләрсез. Майда шәшәк аткан алма агачының, алмалары пешми күзләрсез. Яшьли сөйгән ярны ташламагыз, аннан гомер буе эзләрсез. Мурат Гайсин ТМА программасында. Рәхмәт Мурат килгәнең өчен. Үзеңә бик зур рәхмәт чакырганыңа. Клем ТВ каналына. Күреп торам буш кул белән килмәгәнсең. Татарлар буш кул белән йөрмәй. Менә сиңа минем үземнең сольный альбомым диск. Мин моны машинада тыңлап бирергә тиеш буламмы инде? Әйе, кая телисең шунда тыңлыйсың. Әзрәк мәгънәле җырлар да тыңлап ал. Гелгенә яшьләрский стилендә җырларны тыңлама. Син үзеңне мәгънәле җырчылар рәтенә кертәсең инде. Җырлар дим, җырлар үзләре. Мин җырларымны әйтмим. Синең җырларыңны. Ярый, Мурат, әле кагылырбыз синең иҗатыңа. Хәзер минем сорашасы килә менә синең җәең турында. Хәзер безнең телеэкраннардан күренәдер, име? Килгән безнең кызылган, каралган тәнле Мурат һәм аппак битле, өрәк шиклек. Айваз. Син гел аппак. Мин гел аппак ирем. Мине бәлки кояш алмыйдыр, бәлки мин кызын алмыйдыр. Кая шуның кадәр кызындың, яисә син гомумән тәнеңнең пигментациясы шундый төстәме? Һаман шундый кызынган килеш күрәм мин сине. Пигментация не сүз. Теге мин инде җәй көне гел шулай кояш чыга да сразу кызына башлыйм. Сразу Муратның башы чыга квартираның. Булай да смоглы кеше инде җәй килгәч ошо капкара булам да, теге кырылмасаң чеченгә ошоп торам. Шулай бер кая да барган юк. Булай Башкортстанда һәм Татарстанда ял иттем. Яңа җырлар язып, хәзер инде аларны язырга кирәк ала бирсә. Җәй көне җәйнең уртасына тиклем бик күп коендым. Коендың? Безнең елгаларда, Башкортстанда. Юк, Иделдә башладым, аннары Башкортстанда, аннары кайткач августта тагын Иделдә коенып чыгам дип. Кирип киткән идең, 3 сәгать йөзеп чыктың. Водный мотоцикл дигән нәрсә күрдем беренче тапкыр гомеремдә. Утырып карадыңмы, күрдеңме? Күрдем дә, утырып карасы килгән иде. Утыртмадылар. Кашып үзем утыртмадылар, башта үзем утырдым да бардым. Елга буйлап өзем жилетсыз. Шунда бу мотоциклны әйләндереп, суга батып, көчкә чыгып, бу мотоциклны тагын әйләндереп, икенче якка заводить итеп, инде шундый шок. Шундый криминальный вакыйгалар булып уздаласы синең тормышыңда. Гомумән җәең ничек узды? Менә җырлар яздым дисең, барыбер дә инде син күбрәк Башкортстанда уздыргансыңдыр җәйне? Яртыша дип әйттем инде. Башкортстанда бер ай булды минем янда. Бер ай булды. Менә ничек итеп уздырдың әлегә бер ай вакытны? Без үй төзүй башладык. Инде минем әниләргә шунда Уфаның янәшендә генә
bir дачный поселокта үй түзей башладык. Булай бик андай эшләрне белмим инде шунда. Кырда карап тордым, җырлап тордым деген. Төзүчеләр өчен Мурат Гайсин кырда җырлап торды, төзүчеләр рәхәтләнеп Мурат Гайсин җыр астына эшләделәр. Шулай дип аңлат инде аны, уялып турма. Эштән качтым минем янда, теге җиңелрәк эш эзләдем шунда. Кызымны бирдең. Ну, ярдәм иттем инде. Кызынасың, кыз. Миңа әлеге көнгә кадәр Мурат Гайсинның автомобиле, шахта автомобиле юк һәм үзенең гадәттә такси белән яисә башка транспорт белән йөри дип сөйлиләр иде. Бу дөресме? Таксида йөрим инде, или яисә без буслар йөртә шунда төрлечә инде. Соравым нәрсәдә? Авыр түгелме? Менә һәр вакыт юлда булучы кеше, һәр вакыт Башкортстан, Казан тирәсен әйләнеп йөрүче кешегә, гастролер кешегә авыр түгелме? Шәхси автомобильсез. Автомобильсез пока әйбәт, пока бик теләктә юк әле. Рульга утыру безнең бүкеләр бөтен җирдә, пробкада булай да торасың инде. Икенче уйлар күп, эшләр күп. Икенче нәрсәләр белән. Ләкин Мурат Гайсин шәхси автомобиль юк дип тормый. Аның шәхси урланган мотоциклы, су мотоциклы бар хәзер. Мотоциклы. Юк, инде күрәсе килмәйдә инде аны бу су мотоциклны башка утырмый. Без Ришат белән булдык инде, Ришат дустым. Ришат та бар иде менә. Ришат бар иде, но Ришат узган программада минем белән булды, ләкин бу факт турында ул нигәдер сөйләмәде, яшерде. Ну, ул йөри нормально. Ул инде беренче тапкыр күрмәй бу нәрсәне. Ул йөри клипта төшергән бу су мотоцикл белән. Мин беренче һәм соңгы тапкыр утырдым мотоциклга дип уйлыйм. Үзеңнең водительское удостоверение права дигән әйберең бармы? ГИБДДга барга әле барып җитә алмыйм һаманда. Бу ГИБДДга инде экзаменнарны, шунда внутреннийларны бирдем мин. ГИБДДга барга кирәк инде. Шәхси автомобиль юк дисең. Шәхси хатын бар. Хатын барлыгы кирәк. Шәхси хатын бар. Гайсиннар гаиләсендә көтелмиме шатлык вакыйгалар, ишәю. Инде бу сорау күп кеше бирә инде, ул Ходай Тәгалә кашан белә, үзе белә, кашан бирергә. Кашан насыйп булыр, шунда булыр дип инде уйлыйм. Но без бит инде гастрольгә булгач. Вакытта юк. Вакытта юк. Бер айына бер 5-7 көн күрәсең хатынны. Шуңа күрә. Шуның өчен көтәбез. Иң беренче булып миңа шалтыратырсың, тыма программасында сөйләрмен. Ахыр заман җитә дибез, Мурат Гайсин. Ышанасыңмы син шушы ахыр заман галәмәтенә? Андый нәрсәгә ышанган юк. Ул ахыр заман теге бәлки ничектер бизнестер ул кемгәдер акча китерә микән ул, кешене куркыту микән ул. Ул мин ышанмыйм. Һәм бу ахыр заман булмаячак. Ышанмагыз дуслар. Мурат Гайсин әйтә икән, димәк дөрес әйтә. Ышанмагыз, димәк ышанмагыз. Минем уйларым шул һәм бу ахыр заманны ахыр заман булмый, чөнки минем хыяллар, планнар бик зур. Чөнки Мурат Гайсинның сольный концерты булмады әле, әле яздырасы җырлары күп, шуның өчен бу эшләрне башкармыйча ахыр заман җитәргә тиеш түгел. Ярый, сөйләштек, Мурат. Син безгә Татарстанга кунак булып килгән җырчы. Үзең тумышың буенча гомереңнең күпмедер өлешен Башкортстанда үткәргән җырчы. Әлеге җырчылар менә мин бүгенге көнгә кадәр аңлап бетерми идем. Нәрсә өчен аларны нәрсә җәлеп итә татар эстрадасында? Нәрсә өчен алар Татарстанга тартылалар? Шул ук вакытта Башкортстанда гына иҗат итеп, Татарстанга әйтик, Татарстанда альбомнар чыгарып, Татарстанга чыгарган клипларын күрсәтә алырлар иде. Син гаиләң белән үзең килдең Татарстанга һәм Татарстанда эшлисең. Гаилә белән түгел. Килгәч гаиләле булдың син. Килгәч гаиләле булдым. Инде Казан Киявы, Татарстан Киявы. Булар инде аннары китте инде шунда. Монда яздыру, җырлар яздыру, гастрольгә йөрү, бу аннары килде. Менә бу нәрсә белән аңлатыла. Башкортстаннан килүче җырчыларның, Башкортстан җырчыларының Татарстанга тартылулары. Синең очракта. Бу бит инде бик зур мөмкинчелекләр монда. Мөмкинчелекләр зуррак барып чагыштырсаң, бик чагыштырасы килмәйдә инде. Мөмкинчелекләр бар, эстрада инде алга бара, төрле стильләрдә җырлыйлар, эшлиләр, бик яхшы аранжировкалар. Башкортстан аның кадәр сыйфат, аның кадәр зур тамаша тәкъдим итә алмый алайса. Аңламыйча. Итә алмый дип, үзенчә бар инде ул. Миңа бер 5 ел белмим иде ул. Ничек анда ул
ничек бара Башкортстанда, но мен бит инде монда күчүм официаль рәвештә күчүм 1-2 ел, былай 5 ел йөрим инде мен. Бит башта Гүзәл Илдар җыр театрында йөреп, гастроль белән барыбер Казанга килә идем дә, гастрольгә чыгып китә идек. Уфада да бер атна гына. Әгәр дә Татарстанга килмәгән булсаң, Мурат Гайсинның тормышы үзгәргән булыр иде. Башкортстанда калган булсаң, бәлки икенче юнәлештә эшләгән булыр. Мен аны уйламадым да. Икенче эш дип инде мен анда радиода эшли башладым инде. Шунда Син әле коллегамны минем, радио диджейдамны әле. Радиода эшләгән барай. Татарча алып барып шунда 1-2 ел эшләп алдым я. Безнең радиога диджей кирәк, әйме? Хәзер бер яңа диджей эзләр бездә. Шуның өчен бәлки үзеңне сынап карарсың Мурат. Алсалар. Анда исәбең юкмы? Диджей Мурат Гайсин дип Анда бит гастрольгә йөргә булмый. Инде минем иң яраткан эшем шул. Җырлап йөреп, микрофон күтәреп, җырлап йөрисең гастрольдә. Сәхнә белән юл иң яраткан әйберләр минем тормышта сәхнә белән юл. Симит үзебез сайлаган тормыш. Музыкага да кинәттән генә килеп кермәдең, син инде укыганда да, музыкаль училищеларда укыдың, консерваториямы нәрсә? Син безнең сәнгать академиясе дип атала. Сәнгать академиясе. 5 яшьтән укыдым инде мин музыкага. 5 яшьтән бирделәр. Шулай мәктәптә дә, музыкаль мәктәптә дә, аннары академия, сәнгать академиясендә. Син профессиональ җырчы булып чыган. Хәзер менә быел диплом алдым, Аллага шөкер. Нинди факультет буенча? Дипломированный җырчы булдык. Эстрадный вокал дигән факультет. Дипломированный җырчы булгач бераз гына гонорарлар артымы? Гонорарлар артты дип. Гонорарлар. Бармы аның аермасы бармы? Менә әйтик, профессиональ җырчылар, диплом алган җырчылар күбрәк ала, дипломнар булмаган җырчылар әзрәк ала дигән андай берекме? Аның өчен түгел бит инде, ул укыйсың бит инде. Әйбәт дөрес җырлау өчен беләсең уже, ничек җырларга, ничек подача, ничек сәхнәдә тоту, ул кирәк нәрсә, акчадан түгел. Ул һәрбер җырчы булам дисәң, җырчыга кирәк ул. Инде укымаган җырчы инде ул җырчы булмый, җырлаучы гына була инде. Алай димәсен эшләп, безнең күп кенә атаклы шәхесләребез әйтик консерватория белемен алмаганнар, ләкин җырлап данлыклы ишем кешенең талантыннан тора минемчә, барыбер. Талантлар тора, барыбер. Мен белмим, бу в основном бит инде безнең атаклы җырчылар дип әйтәсең, алар да барыбер башта популяр булсалар да яшь вакытта барыбер аннары укыдылар. Соңрак укыдылар, барыбер белем алдылар. Дәресләрме, белмәм, бар. Шуңа күрә син шатланып йөрисең дә, мин дипломлы җырчы дип. Болай дип акырып йөрмим, син сорагач җавап бирдем. Мин сорагачтан җавап бирергә кирәк, Мурат. Дөрес әйтәсең. Менә шуңа күрә син минем икенче соравыма да җавап бир. 5 яшьтән укыйм, 5 яшьтән музыка серләренә төшенәм дисең. Бу синең инде кичкенәдән шушы музыкага тартылуыңмы, әллә исә гаиләдә сине музыкант итәргә теләүчеләр булдымы? Татарстанда, Башкортстанда җырламаган гаилә юктыр ул. Бөтенесе җырлый. Һәрбер гаиләдә җырчы бар дип, җырлаучы бар дип уйлыйм. Бездә дә җырладылар, әти гармонда уйнады, әнием җырлады, студент вакытларында 70-80 елларда гастрольгә дә йөргән, Башкортстан буйлап. Хәтта әле аларны җыр кавыштыргандыр да, име? Ансын белмим, ансы юк бугай. Но мине апам теге моның Муратның слухы бар дип мәктәпкә биргән инде. Бер туган апам. Сез гаиләдә ничәү? Без икәү. Апаң музыка юнәлеше буенча киттеме? Ул музыка дип, ул актриса инде, актриса. Театрда уйный. Шул иҗат. Иҗат, җырчы актриса, җырлап йөри, но иң төбеше шул актриса. Үзеңнең киләчәк буыныңны, малайыңны я кызыңны менә хәзердән бер шунда бирәсе килә, музыкага бирәсе килә, җырчы итеп күрәсе килә дигән теләкләр бармы? Исән сау булып тулсын инде башта, Алла бирсә. Аннары үзе нәрсә бәлки Айваз абысыннан күреп алып баручы буласы килә аның, әйме? Кем белә инде. Азда үзе сайлар. Исән сау булып тулсын, иң мөһиме шул. Исән сау булып булсын. Балалар Алла бирсә. Икәү кәмендә. Икәү. Нәрсәгә бишәү түгел? Бишәү. Ансы карарбыз инде, ничек гастрольләр була, ничек вакыт була, карарбыз. Вакыт дисең. Җырдан тыш вакытың каламы синең? Икенче
Берәр яратып башкара торган шөгылеңә, эшеңә. Җирдән тыш. Теннис уйнап аламын инде мин Бу пинг-понгмы бу кичкенә? Юк, теге Зур теннис. Зур инде, зур теннис дип инде шундый кортларда. Бадминтон дип атала ул. Шулаймы? Юк инде, бу бадминтон ул бит инде баллончик, баллон, ракет алып. Синең зур шарлар белән. Шарлар белән. Син кайда уйныйсың соң аны? Аны теге махсус кортларда түгел инде, но бер нормальный җирдәрәк. Бер шул бадминтонга әйләнеп кайта инде алайса. Бадминтон тик җырак ушмый бит ул. Спортны яратасың алайса. Спортны болай карыйбыз инде, әй. Карыйбыз. Спортны яратасың хәзер. Теннистан башка бик әлләнәсә теге спорт белән шул. Тренажерларга йөргәнең юк. Алай юк. Күренеп тора. Рәхмәт. Ну бу ураза беткәч инде симерә башладык инде әкренләп. Тагын нормально. Костюмнар сыймый башлагандыр хәзер. Сая пока. Яңа сезонда нәрсә көтәргә Мурат Гасиннан? Яңа сезонда алабызса яңа җырлар, яңа кызыклы җырлар. Кызыклы җырлар, шаян җырлар дип була инде бу. Шаян да җырлар, шунда баян белән дә чыгымны дәвам итәм дип уйлыйм, Алла бирса. Баян инде башка ватылмаса. Бер ватылган иде мәллә. Ватылган иде шул. Мунча алып кирдем яны, шуга баш. Шуның өчен аңа бит баянның этикеткасын язып куялар. Мунчага алып кирү кадри тыела дип. Син шуны укымагансың. Минекендә язылмаган. Көтә яңа җырлар, бәлки яңа клип та булыр әле. Синең бүгенге көндә Арсеналда 2 клип. Үзеңнең клибың бар, Алия Шарафетдинов белән төшергән клип бар. Әй дөрес. Клиплар идеялары йөри башымда, әле белмим, нинди җырга тотынырга микән дип. Менә күтәреп килгән альбом синең чыкты күптән түгел. Яңа альбом әзерләнәме инде? Яңа җырлар топланама, клиплар. Яңа җырлар язып торам, хәзер яздырырга гына кирәк инде. Язып торам, әкренләп. Менә берәр эксклюзив булыр микән быелгы сезонда Мурат Гасиннан? Әйтик, Мурат Гасин эшләпә киеп чыгыр бәлки. Бәлки ничектер образын үзгәртә, мыек сакал җибәрер. Андый нәрсәләргә эксперименталь образларга бик теге внимание бермим инде. Син классик җырчы алайса. Син классиканы яратасың. Ниндидер аерылып торырга яратмыйсың. Костюмнарда кайбер вакытны костюмнарда теге киясе килми, берәй матур рубашкалар шунда син бик кызыклы рубашка син. Пижамага охшаган. Мин махсус тиктерәләр минем гәүдәмә. Махсус мин сайлаган төш бу. Бу беләсеңме? Бу пижама түгел. Бу Цәцәкле. Бу Италияның атаклы дизайнерлары сайлаган материал. Макс фирмасы түгелме? Юк. Бу реклама була. Мурат, әкренләп ахырына якынлаштык. Синең кунак булуың белән ТМА программасында рәхим итеп безнең тыңлаучыларыбызга, караучыларыбызга теләкләрне җиткер. Теләкләрне инде миңа да җиткерсәң була. Сиңа инде шундый сораулар өчен рәхмәт, бик кызыклы сораулар бирәсең. Гел шундый оригинальный булып калуыңны телим. ТМТВда син тапшыруларыңны алдагы көннәрдә дә күрергә язсын. Яратып карыйм дип әйтим мин сиңа. Карыйм төрлечә инде бер 3-4 тапкыр күргән бар. Бик ошый, рәхмәт чакырганыңа. Һәм инде безнең тамашачыларыбызга теләкләр яшәү бер генә. Мин аны һәр вакыт әйтәм. Туганнарның, дусларның, сөйгән ярларның кадерен белеп яшик, кайгыларга бирешмик. Күрешеп торыйк концертларда. Җырлап яшик. Килегез концертларыбызга, алыгыз дискаларыбызны бергә яшик. Рәхмәт, Мурат. Рәхмәт үзеңә. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока. Сау булыгыз. Күттәм айлар, күттәм еллар, күткән бәхет кадерле. Үзем кебек сагынганнар аңлар минем хәлемне. Күттәм, күткәнемне белеп, бәхет миңа киләдер. Үзедә мин эзләп, дөнья буйлап йөридер. Күттәм, күткәнемне белеп,
миңа киләдер ул үзе дә мине эзләп дөнья буйлап йөридер. Көттем һаман сабыр иттем, эзләп бәхет табалмый. Бәхетледер яшәгәннәр сөйгәненнән аерылмай. Көттем, көттем, көткәнемне белеп, бәхет миңа киләдер ул үзе дә мине эзләп дөнья буйлап йөридер. Көттем, көттем, көткәнемне белеп, бәхет миңа киләдер ул үзе дә мине эзләп дөнья буйлап йөридер. Күкләрдән көтмим бәхетне, җирдә бәхет бардыр ул. Бу дөньяда иң зур бәхет тәүге сөйгән ярдыр ул. Көтәм, көтәм, көткәнемне белеп, бәхет миңа киләдер ул үзе дә мине эзләп дөнья буйлап йөридер. Көтәм, көтәм, көткәнемне белеп, бәхет миңа киләдер ул үзе дә мине эзләп дөнья буйлап йөридер. Ул үзе дә мине эзләп дөнья буйлап йөридер. Уныштанынан курыкмыйча безнең программаны карап бетергән булсагыз, бик шәп. Димәк, сез юк бар ырымнарга ышанмыйсыз. Ә менә безгә ышанырга ярый, чөнки бездә сөйләгән яңалыклар җырчыларның үзләреннән алына. Икенче атнага актуаль яңалыкларның чираттагы порциясын тәкъдим итәрмен. Ә бу атнага сау булашып торыйк. Исемем DJ Вас, кайфым шәп. Пока.